بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم بلغ رسالة ودى الأمانة ونسخ الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Барча галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп кылучы Раббыбызга, илаһыбызга барча мактаулар, барча дан сәнәләр. Үзебезнең барча гыйбадәтләребезне аңа багышлыйбыз, аңа тапшырабыз. Һәм үзебезнең кимчелекләребездән, үзебезнең хаталарыбыздан Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз. Һәм үзебезнең начар нәфселәребездән Аллаһ Тәгалә сыгынабыз. Һәм кемне Аллаһ Тәгалә хай кулга күндерсә, аны һичкем адаштыра алмас. Ә кемне Аллаһ Тәгалә нурсыз калдырса, яктылыксыз калдырса, файдалы гыйлемсез калдырса, аңа беркем дә бу хәерлекләрне бирә алмас. Һәм шәһәд бирәмен, чынлыкта лаеклы рәвештә гыйбадәт кылырдай ул бер генә зат, ул Аллаһ үзе генә. Һәм шәһәд бирәмен, чынлыкта Мөхәммәд ул Аллаһның сөекле пәйгамбәре, аның илчесе. Һәм Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә үзенең үзенең сәламен һәм салаватын пәйгамбәребезгә бирсен, әйтсен. Һәм шулай ук сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән үзенең сәламен һәм салаватын пәйгамбәребезнең гаиләсенә, аның сәхабәләренә һәм күркәм рәвештә иярүчеләргә. Әгәр дә без Аллаһның китабын укый торган булсак, без анда күрербез. Ибраһим алейһиссәламне бик күп урыннарда Аллаһ Тәгалә искә төшерә. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы бер урыннарында әйтә: "Унаджайнаху ва Лутан иләл арди аллати баракна фиха лил аламин." Без Ибраһимны һәм Лутны бәрәкәтле булган урынга, җиргә без аны чыгардык. Ягъни үзенең кавымыннан коткарып Ибраһим һәм аның абыйсының малае Лут Вавилон шәһәрендә иделәр. Ягъни Ибраһим алейһиссәлам пәйгамбәр булып җибәрелә шушы Вавилон шәһәренә. Ләкин аның кавымы кабул итмәде. Бик каты көрәшү белән көрәштеләр. Халкы да һәм патшасы да. Патшасы да билгеле, ул Намруд патша. Һәм Ибраһим алейһиссәламны хәтта утка ыргыттылар. Аннан котылу йөзеннән. Һәм Аллаһ Тәгаләнең әмере белән алар чыгып киттеләр. Шушы Гыйрак җирендә, Ирак җирендә булган шушы Бәбил шәһәреннән алар чыгып китеп киттеләр Шам җиренә. Шуңа да Аллаһ Тәгалә бу аятында әйтә, без Ибраһимны һәм Лутны коткардык, чыгардык шушы Гыйрак җиреннән, кәферләр оясыннан һәм без аларны чыгардык бәрәкәтле булган җиргә, инде ул шушы Шам җирләре. Хәзерге вакытта инде ул Иордания, Палестин җирләре, хәтта без беләбез, ул җирләрдә Аллаһның өе бар, пәйгамбәрләрнең мәчете бар. Ул Бәйтул Макдис. Һәм күпчелек пәйгамбәрләр шушы җирдә булдылар. Һәм шушы мәчеттә инде алар гыйбадәт кыла торган булганнар. Һәм Аллаһ Тәгалә бәян кыла Ибраһимның хәле хакында. Нинди зур шәһәр, күпме халык. Һәм Ибраһим бит ул гади генә пәйгамбәр түгел. Пәйгамбәребездән соң икенче урында булган, биеклеге белән, зурлыгы белән Аллаһка якын булган пәйгамбәр Ибраһим. Пәйгамбәребездән соң икенче урында килүче. Аллаһ Тәгаләнең яратканы Халилулла. Шуңа карамастан, аңа бер кеше иман китерә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәамана лаху Лут". Менә Ибраһимга бер генә кеше иман китерде, ул Лут. Башкасы беркем түгел. Әйе, анда тәфсир галимнәре, тарихчылар әйтәләр, Сара дигән хатын кызы булды, ләкин анда ихтилаф. Әйе, кайберләре әйтәләр, шушы Гыйрак җиреннән ул хатын кыз, ә кайберләре шушы Шам җирләрендәге булган бер җирдән. Ләкин төгәл мәгълүмат белән Ибраһим алейһиссәламгә бер кеше иярә. Лут пәйгамбәр. Аннан соң пәйгамбәр була. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. Һәм Ибраһимга Лут ышанды, аңа иярде. Һәм әйтте Лут, мин үземнең Раббыма һиҗрәт кыламын, Аллаһка күчәмен. Гөнаһлардан, ширктән аерылып, Аллаһка янына барамын. Чынлыкта ул Аллаһ Тәгалә бөеклек һәм хикмәт иясе. Шуннан соң Лут һәр вакытта Ибраһим белән булды, аңа ярдәмче булды. Һәм һәр вакытта Ибраһим белән булды. Һәм Аллаһның хикмәте белән Ибраһим белән Лут аерылышалар. Ибраһим китә Мәккә якларына, үзенең икенче хатыны белән Хаҗар һәм туган малае Исмаил белән китә шушы Гарәп утравына, хәзер вакытта Мәккә җирләренә. Ә Лутны Аллаһ Тәгалә җибәрә пәйгамбәр иттереп Судум дигән шәһәргә. Хәзер әйтәләр аны инде тарихчылар ул шәһәргә хәзер вакытта Судум дип аны атыйлар. Һәм Судум ул башкала була. Биш зур шәһәргә башкала була, шәһәр, зур шәһәр була. Һәм шушы шәһәргә Лут пәйгамбәр булып җибәрелә. Әйе, әлбәттә, Лут ул килгән кеше, ул шушы кавымнан чыккан кеше түгел иде. Һәм шуңа карамастан, Аллаһ Тәгалә шушы шәһәрләргә Аллаһ Тәгалә җибәрде Лутны пәйгамбәр иттереп. Һәм Аллаһ Тәгалә моны сыйфатлый. Менә шуның хакында аятларны карыйк әле. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кәззәбәт кауму Лутин мурсалин". Лутның кавымы бөтен пәйгамбәрләрен дә ялганга чыгардылар. Бу аяттан без алабыз, әгәр дә кем дә кем бер пәйгамбәрне генә инкар итә икән, ышанмый икән бер пәйгамбәргә генә, бу килеп чыга бөтен пәйгамбәрләргә дә ул ышанмый. Чөнки бер пәйгамбәрнең сүзе бөтен пәйгамбәрләрнең сүзе белән бер. Әгәр дә инкар итәсең икән бер пәйгамбәрнең сүзе, бу килеп чыга син башка пәйгамбәрләрнең дә сүзләрен инкар иткән хәлдә буласың. Шуңа да Аллаһ Тәгалә әйтә, Лутның кавымы бөтен пәйгамбәрләргә дә ялганлык китерделәр, ышанмадылар, яланга чыгардылар. Из кала лахум ахухум Лутун ала таттакун. Искә төшер шул вакытны, Лут әйтте үзенең авылдашларына, шәһәрдәшләренә, әллә Аллаһтан курыкмыйсызмы? Инни ләкум расулун әмин, чынлыкта мин сезгә ышанычлы расул, пәйгамбәр булып килдем. Фәттакуллаһ ва атиун. Аллаһтан куркыгыз һәм миңа иярегез. Ва ма әсәлукум алейхи мин әҗрин ин әҗрия илля аля раббил аламин. Чынлыкта мин бит сездән бер әҗер дә сорамыйм, сездән мал-мөлкәт тә сорамыйм, сездән дәрәҗә дә сорамыйм, сездән зарплата да сорамыйм. Чынлыкта минем әҗерем, мин өметләнәм галәмнәрнең Раббысына. Ул миңа әҗер савабын бирер. Ул миңа җәннәтен бирер, ул миңа хәерлеген бирер. Әтәтуна зукрана минәл аламин. Һәм Лут әйтә, сез ничек ди, ничек шундый эшне аласыз? Сез ничек шундый эшле, эшне эшли аласыз? Сез бит сез ират белән ират йоклыйсызмы? Бу бит галәмнәрдә, бу башка җирләрдә булмаган әйбер. Ягъни башка шәһәрләрдә бу әйбер юк. Ир белән ир. Үзләренә хатын итеп ирләрне алалар. Менә ул Лут кавымы. Шушындый хәлдә булды. Һәм Лут пәйгамбәр гаҗәпләнеп инкар кылып әйтә, ничек сез ди? Ничек сез шуны эшли аласыз? Ират белән ират. Ватадаруна ма халака лакум раббукум мин азваҗикум бәл антум каумун адун. Әйтте Лут, сезнең Раббыгыз сезнең өчен барлыкка китергән хатын-кызларны ташлыйсызмы? Сезгә бит иратларга Аллаһ Тәгалә бирде хатын-кызларны, гүзәл затларны сезгә дип бирде. Шушы затларны читкә куеп, үзегез кебек иратларга барасызмы? Бәлкем сез артыктан чыгучы кавым. Сез артыктан чыккансыз. Сез артыгын эшлисез. Калу ләйн ләм тантахи я луту латакунанна минал мухраҗин. Аннан соң әйтте аның кавымы: "И Лут, әгәр дә туктамасаң, әгәр дә авызың япмасаң, без сине куып чыгарабыз. Без сине куып чыгарабыз бу шәһәрдән." Һәм икенче аятләрдән чикелә, калу әйттеләр алар, ахриҗухум мин карьятикум иннахум унасун ятатахарун. Әйттеләр алар бер-берсенә, чыгарыгыз бу кешене, куып чыгарыгыз бу шәһәрдән. Чынлыкта алар үзләрен чиста тотучылар. Менә шулай итеп мыскыллыйлар. Шулай итеп мыскыллыйлар иман китерүче бәндәләрне. Ягъни бу кәферләрнең буыннан булган булган бер юллары, сөннәте. Кала инни лиамаликум минәл калин. Һәм Лут әйтте аларга, чынлыкта мин сезнең бу эшегездән еракмын, инкар кыламын. Бу бик тә кабахат сез эш эшен эшлисез. Рабби наджини ва ахли мимма ямалун. И Раббым, менә аннан соң Лут Аллаһка дога кылып әйтә, и Раббым, коткар мине һәм минем әһлемне алар кылган эшләрдән, аларның бозыклыкларыннан, бозык эшләреннән мине һәм минем гаиләмне берүк коткарсана. Фәнәҗҗәйнәһу вә әһләһу әҗмәин. Һәм Аллаһ Тәгалә җавап кайтара Лутның догасына, һәм без аны һәм аның гаиләсен бөтенесен бергә коткардык ул кәферләрнең золымлыкларыннан. Илля аҗузан фил габирин. Мәгәр аның хатынына, чөнки аның хатыны бозыклыкта калды. Үзенең иренә Лутка иярмәде, бәлкем иренә каршы башкаларны котыртты һәм башкаларга ярдәм бирде. Хәтта кайчан Лутка кунаклар килгәч, урамга чыгып сөйләп йөрде. Әйдәгез, әйдәгез, минем иремә бик матур яшь егетләр килде. Анда өч кеше килә. Әйдәгез, килегез, кулланыгыз, барыгыз, барыгыз минем өемә, килегез, әйдәгез. Күрәсезме, шулай иттереп шәһәр буйлап сөйләп йөрде Лутка өч кеше килү хакында. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, мәгәр без коткармыйбыз аның хатынын, чөнки ул габирин, газапта ул калучы. Сумма даммарна ал-ахарин, әмма башкаларын бөтенесен дә без газапладык, юкка чыгардык, һәлак иттек. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, икенче аятендә, Фаңзур кәйфә кана акибатул муҗримин. Менә кара, кара ничек бозыклык кылучыларның хәлләре соңгы вакытлар нәрсә белән бетә. Әйе, бу Аллаһның сөннәте. Менә бозыклык кылучылар, зомлык кылучылар, гөнаһлар кылучыларның хәлләре шушылай бетәчәк. Һәрберсенең дә. Һәрберсенә шушындый хәл көтә. Әйе, әлбәттә, һәрберсенең төрлечә, ләкин берсе дә мактаулы хәл белән бетмәячәк. Шуңа да Аллаһ Тәгалә бу кыйссаларны безгә җибәрә гыйбрәт өчен. Гыйбрәтләнегез, укыгыз. Ә кызык өчен түгел. Ә кара нинди матур кыйсса, кара нинди пәйгамбәр булган, Лут булган икән, ана Йосыф пәйгамбәр булган икән, кара нинди матур икән, о, ничек кызык дип утыру гына түгел. Бәлки бөтен максат та шушында, ана гыйбрәт алырга, алардан дәрес алырга һәм аларның хаталарын Кабатламаска һәм инде хәерле юлга, изге юлга, Аллаһның юлына иярергә. Шулай иттереп Аллаһ Тәгалә әйтә Агараф сүрәсендә, кара, кара, ничек бозыклык кылучыларның соңгы вакыты нәрсә белән бетә. Һәм бу Аллаһның сөннәте шушы. Һәм менә шушылай иттереп, башта Ибраһим белән Лут алар бергә иделәр. Аннан соң инде Ибраһим алейһиссәлам Мәккә якларын урап кайткач, Күпмедер вакыттан соң Ибраһим алейһиссәламгә, ул вакытта Ибраһим алейһиссәлам үзенең хатыны белән Сара белән иде. Һәм Сара әле ул вакытта һаман да әле балага узмаган иде. Ә икенче хатыны балага узып инде Ибраһим алейһиссәлам аны Мәккәгә озатып куйды. Исмәгыйль. Шул Исмәгыйль пәйгамбәрдән инде безнең пәйгамбәребез нәселе чыга. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи шушы нәселдән туа, гарәпләрдән. Һәм Ибраһим Шам җирендә үзенең хатыны белән Сара. Һәм Ибраһим алейһиссәламгә өч кунак килә. Ибраһим алейһиссәлам әлбәттә инде бу Аллаһның юлыннан булып тора. Кунакларны кунак итү, сәфәрдә булучыларын хөрмәт итү һәм Ибраһим алейһиссәлам шунда ук үзенең бер бозавын суя, үгезен суя һәм инде аны кыздыра, Утта пешерә, монда хәтта икенче ничек аятьләрдә килә, сәмин шундый майлы, бик тә күркәм ит, яхшы ит була. Шуны кыздырып, кунаклары каршына куя. Һәм карый, кунаклары иткә үрелмиләр, сузылмыйлар, ашамыйлар. Һәм Ибраһимның йөрәгенә курку керде. Туктап тор, нишлиләр алар? Мин аларны хөрмәт итәм, мин аларны кунак итәм, ә алар Кабып та карамыйлар, әллә болар начар ният белән миңа килделәрме? Һәм Ибраһимның йөрәгенә курку керә. Шуннан соң бу өч кеше әйтә: Ибраһим, курыкма. Ибраһим, син курыкма. Чынлыкта без кешеләр түгел, без Аллаһтан килгән илчеләр. Һәм без килдек сине шатландырыр өчен. Һәм ничек тәфсир китапларында килә, бу өч илче ул фәрештәләр булалар әлбәттә. Ничек әйтәләр галимнәр, инде ул Җибриил, Микаил һәм Исрафил фәрештә, өч фәрештә. Кеше сурәтендә килгән кунаклар. Һәм әлбәттә фәрештә булгач, алар ашамыйлар, эчмиләр. Һәм шул сәбәпле Ибраһим аларга биргән сыйдан алар аны кулланмадылар, ашамадылар. Һәм хәбәр бирделәр Ибраһимга: Ибраһим, син курыкма, без Аллаһның илчеләре. Һәм без килдек сине шатландырырга, Аллаһ Тәгалә сиңа бирәчәк Исхак дигән малай һәм аның артыннан Якуб дигән малай, шулай иттереп нәсел таралачак. Һәм шушы сүзләрне Ибраһимның хатыны Сара ишетә. Әни тыңлап тора. Һәм көлеп җибәрә. Һәм әйтә, ничек инде, ничек инде, бу ничек буласың бу ди. Мин инде картаеп беткән инде хатын-кыз, минем ирем Ибраһим, ул да картайган. Ничек инде бездә бала булсын инде? Аннан соң фәрештәләр әйтәләр, сез Аллаһның көч-куәтенә гаҗәпләнәсезме? Аллаһ Тәгалә бит бөтен эшкә дә көче җитүче. Чынлыкта сезнең гаиләгезгә Аллаһның рәхмәте һәм сәламе булсын. Һәм Ибраһим алейһиссәлам шушы сүзләрдән соң инде тынычлана һәм әйтә: "Туктагыз, туктагыз. Сез бит моның белән генә килмәдегез бит инде. Өч олы фәрештә килә күктән җиргә шушы хәбәр өчен генәме? Чынлыкта да сез ник килдегез монда?" дип сорый Ибраһим алардан. Һәм шушы өч фәрештә әйтә: "Чынлыкта без җибәрелдек Лут кавымына. Аллаһ Тәгалә безне җибәрде Лут кавымын газапларга юк итәргә. Һәм Аллаһ Тәгалә сыйфатлый Ибраһим хакында йомшак йөрәкле, хәерлек теләүче, матур әхлаклы һәм сөйләшә башлады, бәхәсләшә башлады Лут кавымы хакында. Ягъни мөмкин дәрәҗәдә вакыт бирерсез инде, газапламыйча торыгыз инде. Анда бит Лут дигән изге бәндә бар, ул пәйгамбәр. Шуннан соң әйтә өч фәрештә, без беләбез анда кем бар, эй Ибраһим. Без аны бит һәм аңа ияргән мөселманнарга тимибез, без аларны коткарабыз, ләкин артык кылган, артыклык кылучы кәферләрне без газапларга төштек. Һәм инде бу Аллаһның әмере, без инде монда килдек. Әйе, син күпме безне сорасаң да, газапламыйча торыгыз, аларга вакыт бирегез, мөмкиндер иманга килерләр. Инде бу әйбер Аллаһның сүзе кире кагылмас, чөнки инде Аллаһ Тәгалә инде үзенең сүзен әйтте, без килдек Лут кавымын газапларга, бу инде сүз кире кагылмый. Менә шулардан соң Аллаһ Тәгалә дәвам итә. Вәләмма җаат русулуна Лутан сиа бихим ва дака бихим зар'a ва кала һаза яумун асиб. Аннан соң шушы өч фәрештә Ибраһим алейһиссәламнән соң чыгып киткәч, баралар Лутка. Лутны әйттек без шушы Судум дигән шәһәрендә ул пәйгамбәр булып җибәрелде. Белгәнебезчә, менә бу шәһәр ул хәзерге вакытта Палестина белән Иордания арасында булган урында, үле диңгез кырыенда, шушы якларда булган шәһәрләр. Һәм шушы өч фәрештә баралар Лутка. Яшь егетләр сурәтендә, матур кыяфәтле, зур гәүдәле булып киләләр Лут пәйгамбәргә, һәм Аллаһ Тәгалә моны сыйфатлый. Кайчан безнең расулләребез килде Лутка, Лут борчылып куйды. Лут борчылып куйды. Субханаллаһ, хәр нәрсә булыр инде? Чөнки ул белә, аның кавымы бу өч кунакны калдырмаслар. Болай гына игътибарсыз калдырмаслар. Аларны кулланабыз дип хәзер үк җөгереп киләчәкләр. Һәм әйтте Лот, менә бу инде нинди авыр көн булачак бүген. Ягъни шушы өч егетне, шушы өч кунакны шәһәрдә булган иратлардан саклау бик тә авыр булачак. Һәм нинди авыр булачак. Һәм шул вакытта аннан соң инде тиз генә өенә алып китә Лут алейһиссәлам шушы кунакларын. Алла Тәгалә дәвам итә. Оҗаһу каумуху юһрауна иләйхи. Менә озак та үтми вакыт. Һәм кавымы, Лутның кавымы моны белү белән Лутка өч яшь егет килә, матур кыяфәтле, зур гәүдәле. Шул вакытта кавымы жүгереп килә. Лутның өенә өелешәләр. Һәм инде шул вакытта сорый башлый, әйдә, чыгар теге өч җегетне. Амин каблу кану я'малуна сайиат. Ә бит менә шушы өч расул килгәнче, менә бу Лутның кавымы бик тә гөнаһлар эшләүче кавым иде. Ширектән башлап, олы гөнаһлар һәм менә бу ир белән ирне куллану, йоклау бер-берсе белән, менә бу олы гөнаһлар эшләүче булдылар. Ягъни бу расуллар болай гына килмәде. Гаделсез рәвештә аларны газапларга, ләкин алар лаеклы иде бу газапка. Кали я кауми хаулай банати хунна атхару лакум. Аннан соң Лут пәйгамбәр чыга, өеннән чыга, шәһәрдәшләр белән сөйләшергә, ягъни нишләп килдегез? Һәм белә ни өчен, ни өчен алар килгәннәрен. Һәм әйтә, менә минем бит кызларым бар. Алар бит сезнең өчен хәерлерәк, чистаррак. Әлбәттә, Лут пәйгамбәр бу сүзләрне әйткәндә, "И кавымым, менә бит минем кызларым бар" дигәндә, әлбәттә, моны дөрес аңлау кирәк. Шуның өчен дә тәфсир галимнәре әйтәләр, минем кызларым дигәч, әни хатын-кызларыгыз бар бит. Чөнки пәйгамбәр үзенең кавымына беркетелә. Әйтерсең лә ул пәйгамбәр аларга әти буларак, әти кебек. Әй, һәм кайчан Лут әйтә, минем кызлар, мәни, бу авылда күпме хатын-кызлар бар. Карагыз, аларга бер игътибар юк. Әнә ирсез яталар. Не Алла Тәгалә сезнең өчен барлыкка китерде бит. Нигә аларны кулланмыйсыз? Ул бит чистарак, яхшырак сезнең өчен. Ә икенче тәфсир галимнәре әйтәләр, Лут алейһиссәлам бу сүзне әйткәндә, минем кызларым сезнең өчен яхшырак, ягъни әйтәсе килде, мисал иттереп кенә китерә. Ничек Сөләйман алейһиссәлам мисал китерә ике хатын-кызга. Ул кыссаны да без беләбез, ничек ике хатын-кыз килә Сөләйман алейһиссәламгә. Шул ике хатын-кызның берсе бала таба. Һәм икенчесе бала тапмый торган хатын-кыз була. Һәм ул тели бу баланы үзендә булдырырга, бик ярата. Һәм әйтә, юк, бу минеке, бу минеке. Аннан соң бүлешә алмыйлар бер баланы. Әлбәттә, чынлыкта аның берсе үз әнисе, икенчесе үз әнисе түгел. Һәм хөкемгә дип пәйгамбәргә киләләр. Һәм мысыннан да сорый, әйе, минем балам. Мысыннан сорый, әйе, бу минем балам. Аннан соң Сөләйман әйтә, ярый, китерегез пычакны, урталайга бүләбез. Менә мондый сүзне әйтә Сөләйман алейһиссәлам. Әлбәттә, бу Сөләйман алейһиссәлам мондый сүзне әйткәндә баланы урталыга яру өчен түгел, ә сынар өчен, сынап карау өчен. Лут алейһиссәлам да минем кызларым дигәч, аны мисал итеп кенә бирә. Фәттакуллаһ һәм дәвам итә Лут пәйгамбәр, Аллаһтан куркыгыз, Вала тухзуни фи дайфи. Һәм мине кунаклар каршында мине хур итмәгез инде. Күрәсең, башта әйтә, Аллаһтан курык, куркыгыз. Һәм белә Лут, алар Аллаһтан курыкмыйлар, бар туктамыйлар. Аллаһның газабыннан курыкмыйлар бу гөнаһны эшләүдән. Һәм әйтә, һич югында миңа килгән кунаклар каршында мине хур итмәгез инде. Әләйсә минкум раҗулун рашид. Әллә берәрегез арагызда бер исән акыллы кеше калмадымы соң инде? Дөрес уйлый, фикерли белә торган кеше әллә калмадымы үзегезнең арагызда? Калу, әйттеләр аның кавымы Лутка. Лакад алимта ма лана фи банатик мин хак. Һәм әйттеләр кавымы, "И Лут, син беләсең, синең кызларыңда безнең бер хаҗәтебез юк." Шулай әйттеләр менә тәфсир галимнәре, ягъни безнең хаҗәтебез юк хатын-кызларга. Безнең шәһәрдә кызлар күп, әйе, ләкин без аларга игътибар итмибез, безнең хаҗәтләребез юк, безгә алар кирәк түгел. Әй, хот нишләсәләр, нишләсеннәр. Икенче тәфсире, ягъни син беләсең, син үзеңнең кызларың барыбер безгә кияүгә бирмисең. Чөнки без синең каршында кәферләр, ә синең кызларың мөселманнар. Әй, син бар аны безгә бирмисең бит кызларың кияүгә. Шулай иттереп әйтәләр. Ва иннәкә ла та'ламу ма нурид. Эй, Лут, син беләсең бит без нәрсә телибез. Чыгар үзеңнең кунакларыңны, без синең кунакларыңны телибез. Калә, шуннан соң әйтте Лут, «Ләү әннә ли бикум куәтән, ау ауи иля рукнин шәдид». Шуннан соң әйтә Лут, эх, миндә көч-куәт булсын иде сезнең өстегездән. Ягъни һич югында тәнемдә көч-куәт булсын иде. Яки минем дусларым булсын иде, ягъни минем иярүче иярченнәрем күп булсын иде, көчле булсын иде. Шушы хурлыкны туктатырга. Менә карасак, хак юлда булучы, менә пәйгамбәрләр, пәйгамбәр булып пәйгамбәр дә менә шундый матди яктан инде алар көчсез булдылар. Ягъни нинди яктан? Ягъни үзләрен саклый алырлык аларда көч тә булмады. Яки миндә булсын иде туганнарым һич югында. Менә бу аятта без инде күренә, Лут пәйгамбәр үзенең кавымына, ягъни үзе яшәп үскән авылына җибәрелмәде. Бабилон җиреннән килгән кеше иде. Пәйгамбәр итеп килде башка кавымга һәм аңа авырлык ике мәртәбә көчлерәк иде. Аңа авырлык ике мәртәбә авыррак иде. Әгәр дә без башка пәйгамбәрләрне, расулларны искә төшерсәк, һәрбер кавымга үз кешесе җибәрелде. Ничек Шуайб, Шуайб шулай ук үзенең кавымын чакырганда, ширк китермәгез, Аллаһны үзенә генә гыйбадәт кылыгыз, кешеләрне үлчәүдә алдамагыз, базарларда кешеләрне алдамагыз дигәндә, аннан соң аның кавымы әйтте: "Эй Шуайб, әгәр синең туганнарың булмаган булса, без сине, конечно, сиңа кирәкне бирер идек." Шуннан соң Шуайб әйтә: "Сез Аллаһтан курыкмыйсызмы? Ә минем туганнарымнан куркасызмы?" Күрәсезме, Шугаибны саклаучы, яклаучы туганнары булды. Шулай безнең пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яклаучы, саклаучы булды. Аның абыйсы Абу Талиб. Абу Талиб булу сәбәпле аңа якын килә алмадылар башка кәферләр, мушрикләр. Ә Лут пәйгамбәргә килсәк, юк бит. Юк. Бу авылда аның бер туганы юк. Яклаучысы аңа, аңа сүз әй, аны якларлык сүз әйтүче, аның өчен кеше булмады. Калу, аннан соң әйттеләр, Я Луту, иннә русулу раббика ла ясилу иләйк. Аннан соң, шушы хәлләрдән соң инде күпме бәхәстән соң Лут инде өеңә керә, ишекләрне бикли. Ә өй эчендә бит фәрештәләр, өч фәрештә һәм әйтә, "И Лут, син кайгырма. Чынлыкта без сиңа җибәрелгән Аллаһтан булган илчеләр. Менә шуннан соң алар әйттеләр Лутка аларның кем икәнлеген. Лутка хәбәр бирделәр. Без бит Аллаһтан килгән фәрештәләр. Борчылма, алар сиңа бер зыян да ясый алмаячак. Һәм Җибрил алейһиссәлам аларның күзләрен томалый. Әни алар күрмәс хәлгә ирештеләр. Чөнки бу көпә көндез. Әле та вакыт бар төнгә хәле, ә кеше инде җыелган аның ишек төбендә. Фәср би әһликә бикат'ан минәл ләйли. Аннан соң әйттеләр ул фәрештәләр, Эй Лут, үзенә гаиләңне ал да, мөмин мөселманнарны ал да һәм төнлә чыгып китегез өйләрегездән. Күрдегезме? Бикат'ан минәл ләйл. Төнлә. Хәтта иртәнге намазга хәтле, төннең иң караңгы өлешендә. Ула ялтафит минкум ахадун илла имратака иннаху мусибуха ма асабахум. Шәһәрдән чыгып киткәндә, берегез дә артка борылып карамасын. Шәһәрдән чыгып киткәндә, шәһәрдән чыкканда, мөмин мөселманнар, берегез дә артка борылып карамасын. Илля мәгәр синең хатыныңа ирешәчәк, аларга ирешкән әйбер. Әни, чөнки аның хатыны мөминә булмады, мөслимә булмады, кәферләрдән булды. Бәлкем, кәферләргә ярдәм бирде үзенең иренә каршы. Һәм ул Лутның әһленнән булмады. Әйе, аның хатыны, ләкин дин ягыннан, кардәшлек ягыннан инде аның әһленнән булмады. Инна мауидахум субху алайса ас-субху биқариб. Аннан соң әйттеләр вакытында. Аларның вәгъдәсе аларга, аларга килә торган газап ул иртән булачак. Иртән менә шушы иртәнге таң вакытларында. Таң вакытларда аларга Аллаһтан газап ирешәчәк. Һәм Лут әйтерсең лә ул әйтергә тели. Әле бит әле иртәнгә күп вакыт бар бит. Ягъни алар килделәр көндез. Ә иртәнгә иң кимендә әле ярты көн кирәк. Әле төн кирәк, төннең тагы күпмедер өлеше кирәк. Әле тагы ярты көн. Һәм шунда Лут әйтә, әле бит әле иртәнгә ерак. Әни тизәйтергә теләде, тизәйтергә теләде Аллаһтан килгән булган газапны. Чөнки шул хәтле, шул хәтле алар Лутны газаплау сәбәпле, инде Лут хәтта шундый фикергә килде. Әйдәгез тизрәк инде, тизрәк. Аннан соң әйттеләр, тынычландырдылар фәрештәләр Лутны, әләйсә ас-субху биқариб. И бит инде якын бит инде, хәр, менә менә хәзер була иртә. Ул бит инде бик якын. Менә хәзер була иртә. Фәләммә җаа әмруна җәална алияһа сафилаһа. Аннан соң кайчан Лут һәм аның әһле, мөмин мөселманнар, алар шәһәрдән чыгып киткәч, Аллаһ Тәгалә әйтә: Менә кайчан безнең әмеребез, безнең газабыз ул шәһәрләргә ирешкәч, аларның өйләре астын өскә килде. Өстәге булган түбәләре инде җирдә иделәр, аста иделәр. Вамтарна алейха хиҗаратан мин сиҗҗилин маңдуд. Һәм без аларга җәһәннәм утыннан булган бәләкәй ташларны яудырдык, яңгыр иттереп. Һәм әйтә сыйфатлый маңдуд, бер-бер артлы. Яни алай түгел, монда бер тамчы, тегендә бер тамчы юк. Менә шулай итеп бер-бер артлы тиз-тиз рәвештә өстән яңгыр шикелле, куе яңгыр яуган шикелле өстән бик тә кайнарлык белән эссе булган җәһәннәмнән булган ташлар яудырылды Лут кавымына. Һәм бу аятьләрдән без күрәбез инде Аллаһның газабы залимнәргә әлбәттә төшәчәк. Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә бер үк безне залим итүчеләрдән һәм бозыклык кылучылардан Аллаһ Тәгалә безне кылмасын. Әлхәмдүлилләһ раббил аламин. Вал акыбату лил муттакин. Ва ла удван илля аля залимин. Ва саллаллаху аля набийна Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби аҗмаин. Әйе, кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә кавымнарга, кешеләргә җибәреп торды пәйгамбәрләрне. Хәтта пәйгамбәрләр кешеләргә Аллаһ динен аңлату өчен, хәтта җир өстендә Аллаһка гына барча кешеләр гыйбадәт кылсын өчен, тәүхидне җир өстенә тарату өчен Аллаһ Тәгалә җибәреп торды пәйгамбәрләрне. Һәм бер пәйгамбәрдә дә, һәм бер диндә дә рөхсәт бирелмәде зина кылулык. Һәм бу Без карап киткән кыйсса, Лут пәйгамбер кыйссасында без моны күрәбез. Бәлкем монда әле тагы да куркынычрак. Инде ул ир белән ир арасында, яки шул ук капма-каршы хатын кыз белән хатын кыз арасында булган фигыль, бик тә кабахат булган фигыль, әлбәттә инде бу Аллаһның юлына һәм сөннәтенә туры килми. Һәм шуңа да бер халиф, инде ул Әл-Валид бин Абдул-Малик бин Марван, рахимаһулла, хәтта әйтә шундый сүзләрне. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә Коръәндә шундый эшләрне эшлиләр икәнне искә төшермәгән булса, мин моны уйлап та карамас идем, мондый эшне эшләүчеләр кешеләр дә бар икән дип. Ягъни ни өчен мондый сүзләрне әйтә? Чөнки бу фитрадан, кешенең иманына, кешенең Аллаһ Тәгалә барлыкка китергән фитри иманга, табигатькә каршы килә. Ягъни бу яхшы әйберләрдән түгел, бу бик тә кабахәт һәм Аллаһның диненә дә, фитрага да, табигатькә дә, акылга да каршы килә торган эшләр. Инде Аллаһ Тәгалә мондый эшләрдән бер үк безне сакласын. Ләкин ни кызганычка каршы, күрәбез, күпме кешеләрнең фитралары бозылып, тәмам үлеп беткәннәр. Хәтта син аларны күрәсең, алар бу эшне бер дә курыкмыйча эшлиләр, бәлкем аны игълан итәләр, бәлкем сөйлиләр. Һәм әйтәр, нәрсә монда, нинди зыян бар? Без бит ирекле, әй, эшләсеннәр. Монда бер ни зыян юк. Телисең икән, хатын-кызга өйлән, телисең икән, ир белән ир өйләнсен, тели икән, хатын-кыз белән хатын-кыз өйләнсен, тели икән, хайван белән өйләнсеннәр. Һәм шундый сүзләрне әйтәләр. Һәм әйтәләр шуның өстәвенә, бу хокукларны яклау дип әйтәләр. Һәм шуның өстәвенә, кем дә кем моның белән килешми икән, ә, бу таш заманда яшәүче кеше дип әйтәләр. Һәм әйтәләр, бу фанатик, бу яни бик ямьсез сыйфатлар белән сыйфатлыйлар. Һәм әгәр дә цивилизованный, алгы рәттә булучы кешеләрдән буласың килсә, сиңа моның белән килешергә кирәк. Әйе, син аларга пычрак сүз әйтергә тиеш түгелсең андый кешеләргә. Син аларны яхшы сыйфатлар белән сыйфатларга тиешсең, хәтта үзең аны эшләмәсәң дә. Шушындый сүзне тараталар, шушындый пычрак, кабахәт сүзләрне алга сөрәләр. Әлбәттә, без моны белеп торыйк һәм инде үзебезнең беренче булып гаиләләребезгә, балаларыбызга, туганнарыбызга моны искә төшереп торыйк. Э, нинди генә кеше сөйләмәсен, аларның бу кабахәт сүзләреннән инде ерак булыйк үзебезне һәм үзебезнең гаиләләребезне. Ничек Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әй юхаллазина аману ку анфусакум ва ахликум нара". Эй иман китерүче бәндәләр, үзегезне һәм әһелләрегезне, гаиләләрегезне җәһәннәм утыннан саклагыз. Вакудухан нас вал хиҗара. Чөнки җәһәннәмнең утыны ул кешеләр һәм ташлар. Аңлыйбыз, әйбәт утыны ничек? Әгәр син мичкә утын ягасың икән, утын, агач бер-берсен яндыра, таш, күмер бер-берсен яндыра. Ә җәһәннәмдә бер-берсен яндыра торган чимал ул кеше һәм таш. Уйлап кара, кеше бер-берсен яндыра, бер-берсенә яндыра торган чимал буларчак. Һәм шуның өстәвенә таш яначак. Таш яна, таш. Син ташны яндырып кара, монда ташны яндырыр өчен монда кызулык җитми. Ләкин җәһәннәмдә ташлар яна торган булачак. Менә шундый уттан үзегезне һәм җәһәннәм утыннан саклагыз. Алейха малаикатун гыйлядун шидад, ла яхсун Аллаһа ма амарахум ва яфалун ма ю'марун. Һәм җәһәннәм утында бик тә кырыс, көчле, рәхимлеге булмаган фәрештәләр булачак, кайсылары Аллаһка каршы килмиләр, Аллаһ кушканны гына алар эшлиләр, аларга Аллаһ Тәгалә нәрсә әмер кыла, шуны гына эшлиләр. Әй, кардәшләрем, инде үзебезне һәм үзебезнең гаиләләребезне шушындый бозыклыктан берүк-берүк саклыйк. Әйтмик, әй, моны беләләр бит инде. Юк, моны һәрвакытта кабатлыйк, искә төшерик, искә төшерик. Хәтта аларның йөрәкләрендә менә бу нәфрәт бик көчле булсын. Чөнки менә мондый бозык җирләрдә яшәп, Кеше күп бозыклыкны күреп ияләшә башлый. Чөнки менә бозыклык урамда да, ул телевизорларда, ул радиоларда, ул интернетта әйтәсе дә юк. Һәм кеше карый, бигрәк тә балача карый, ияләшеп бетә. Бу әйбәт икән, бу нормальный әйбәт икән. Һәм ничек без күрәбез хәзерге вакытта, һәр вакытта шушының җимешләре күрәбез. Күпме кешеләр шушыларны яклыйлар, шушы бозык кешеләрне, шундый фахишәле, шундый пычрак эшләрне эшләүче кешеләргә сүз әйтмиләр, яклыйлар. Әй, бу нәрсәдән килә? Менә шушы Начарлыкны, шушы кабахәтлекне күп күрү сәбәпле кеше ияләшә ул әйбергә. Ләкин без ияләшергә тиеш түгелбез. Белик, бу Аллаһның тыйган эшләреннән, бу җәһәннәмгә илтә торган әйберләрдән, бу Аллаһның юлына каршы килә торган, Аллаһның ачуын чыгара торган, җәһәннәмгә илтә торган юллардан һәм бер үк, бер үк инде күпчелеккә Иярмик, ничек Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ван тутик аксар мин ман фил арды юдиллука ан сабилиллаһ, ияттабиуна илла занна ва ин хум илла яхрусун". Эй Аллаһның илчесе, җир өстендәге булган күпчелек кешегә бер үк иярмә. Әгәр дә җир өстендә булган күпчелек кешегә иярсәң, алар сине Аллаһ юлыннан адаштырачаклар һәм алар иярәләр үзләренең фикеренә генә. Алар иярәләр факат үзләренең уй-фикерләренә. Менә болай дөрестер инде, ни зыяны бар инде моның? Ягъни аларның фикерләре, акыллары инде тәмам үзгәреп беткән, асты өскә килгән һәм шул бозык фикере белән инде алар башка кешеләр өстеннән дә идарә итмәкче булалар һәм шушы бозык фикерләрен башка кешеләргә дә таратмакчы булалар. Инде әлбәттә андыйлардан ерак булырга кирәк. Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә, я Раббым Аллаһым, безгә файдалы гыйлем бир, файдасыз гыйлемнәрдән бер үк Аллаһ Тәгалә безне сакла. Раббым Аллаһым, үзеңнең юлына бер үк безне адаштырма һәм безне үзеңнең юлыңда, пәйгамбәребез юлында, сөннәт юлында бер үк алып бар. Ширки гамәлләрдән, бидат гамәлләрдән, гөнаһлы, кабахат эшләрдән, фахиш эшләрдән Аллаһ Тәгалә, Раббым Аллаһым, безне ерак, якыннан да һәм ерактан да. Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безнең кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны гафу кылсын. Аллаһ Тәгалә гафу кылсын безнең догаларыбызга мохтаҗ булучы мәетләребезнең кимчелекләрен. Аллаһ Тәгалә аларның кабер тормышлары иркен кылсын. Аллаһ Тәгалә аларның кабер газапларын сакласын, җәһәннәм газапларын сакласын һәм җәннәттә бергә-бергә керергә Аллаһ Тәгалә безгә насыйп әйләсен. Раббана атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Гуфраника раббана ва иләйкал масир. Ва